Татарча Санта-Барбара Яңа гасыр телерадио компаниясе 30 сериядан турган ситком сериал төшерә башлады. Ул авылдан шәһәргә күченгән гаиләнең байырга тырышуын кызык итеп күрсәтәчәк. Татар фильмнары өлкәсендә моны зур яңалык дип атыйлар. Беренчедән сериалны берничә ел дәвамында төшергә уйлыйлар. Икенчедән павильонда фатир кебек ясалган декорацияләр дә корылган. Кайчан вакыйгаларга корылган беренче ситком сериалны карап булачагын Айза Шаймарданов белде. Тәлинкә вату сериал төшерер алдыннан уңышка юрый торган гадәт. Актерлар текст ятлый, камералар әзер һәм менә беренче кадрлар. Сериалның сюжеты гади авылда ике гаилә, берсендә әби баба, икенчесендә урта яшьтәге балалары. Аларның тавык фермасы белгенлеккә чыга һәм бурычка баталар. Йортларын сатып бер төн эчендә гаилә шәһәрдә фатир арендалый башлый. Тиз арада байырга телиләр. Ситком сериал бердәм сюжетка құрылған вакыйгалар комедиясы. Кадр артында көлгән тавышлар белән ясалган 25 минутлык серия. Бу жанр аеруча Америка һәм Европада популяр. Я рассказываю людям чужие тайны. За это они меня и любят. А татарда әле беренче тапкыр. Бик җиңел язылган, чынлап та менә комедиядагыча язылган, кинога кирәк шикелле язылган шикелле тоела инде миңа ничектер белмим. Бөтен гаиләне менә монда тота торган әби инде. Уртасы бөтен гаиләнең моторы дип әйтәм инде. Алар туктаусыз бабай белән эләгешеп торалар. Бабай да шундый теге, әмма ул усаллык белән түгел, яратудан. Рәхәт яшибез сериалына 9 сценарист җәлеп ителгән. Ләбиб Лерон, Хәркаил Зайдулла, Манулла, Рамис Латыйпов, Альберт Шакиров һәм башкалар. Һәр бер серияның үз поэпизодный планы бар. Ул поэпизодный планнар аннары һәр бер авторга өләшенде. Һәр бер автор үз сериясын алды да үзе язды. Моңа кадәр татарча фильм сериалларны фатирларда төшерсәләр, бу юлысы бөтенләй өр-яңа алым. Менә шушындый павильонда төшерәләр һәм монда инде барысы да бар. Нәкъ фатирдагы кебек бу төп зал, ә монда исә йокы бүлмәсе һәм әлбәттә инде кухняда. Монда инде аш-су җиһазлары барысы да әзер һәм булар барысы да бер павильонда. Барда тормыштагы кебек, челтәре дә, балконы да, краннан аккан сулары да. Конструкция универсальный, лего, похожий на лего. Аны сүтеп, икенче урында, икенче конфигурациядә җыеп була. Сериалның аппаратны эшләре. Менә монда режиссер бөтен камераларны күрә, һәм бөтен локацияларны күрә. Монда звукорежиссер эшләячәк, ул теге кавыш белән һәм бөтен язачак. Монда монтажка. Монда бөтен түгел монтажны эшлибез дә, моннан сериал чыгачак. Яңа техника, профессиональ утлар һәм зур иҗат төркеме сериал тулысынча Яңа гасыр каналы хисабына төшерелә. Беренче максат 30 серия төшерү. Аннан соң да дәвам итәргә телиләр. Бу сериалны берничә дистә сериядан дип уйлыйм. Без аны алып барачакбыз, халык караганчы. Менә халык карый, без аны алып барачакбыз. Санта-Барбара кебек 2000 серия булмаса да, күбрәк булыр дип ышанам. Инде беренче серияны яңа сезонда сентябрь азагында карап булачак. Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа гасыр каналы.